Әйе, нәкъ җырдагыча 12 айга бер килә ул ямьле Сабан туй бәйрәмнәре. Быелгы милли бәйрәмебез аеруча көтеп алынган. Узган елгы хәлләрдән соң халык җыр биюле мәйданны, уен-көлкеле Сабан туй ярышларын сагынган. Республикабыз бөтен дөнья буйлап милли бәйрәмебез атлый. Шулар арасыннан иң зурлары 19 июньдә Ярчаллы шәһәрендә һәм инде 26 июньдә баш калабыз Казанда үткәреләчәк. Ә менә 20 июньдә Апас районында тагын бер зур вакыйга көтелә. Ул бик күп еллар рәттән үткәрелеп килә торган театр артистлары Сабан туе. Быел үткәрү урыны итеп нәкъ менә Апас районы сайланган һәм бу турыда сөйләшү өчен без студиябызга кунак итеп бу бәйрәмне оештыручы Тинчурин театры актеры, Татарстанның атказанган артисты Алмаз Фәткуллинны чакырдык. Хәерле көн, без сезне үзебезнең студиядә күрүгә бик шат. Хәерле көннәр, Раил, хәерле көннәр, хөрмәтле радио тыңлаучы дуслар. Радио тыңлаучыларның исләренә төшереп үтик, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирдә бара. Студиябызның телефоннары 555 55 13 яки 555 55 14. Казан коды 843. Шулай ук безне интернетта trt-tv.ru адресы аша киреп, онлайн карап һәм тыңлап була. Узган елларда инде Алмаз әфәнде 12-13 июнь көннәрендә республикабыз районнарында һәм авылларында милли бәйрәмебез үткәрелде. Сезгә дә миңа калса үзегезнең туган якта үткән Сабан туйда катнашу булмаса да туганнарны күреп килү һәм инде аралашу мөмкинлеге булгандыр. Әлбәттә, Сабан туйларны күреп, кунак булып, ял итеп килдек. Районны кына өлгереп булмаса да авылда, Улмишәдә, Теләшә районыннан бит мин Теләшә районы Улмиша авылын Сабан туенда булырга туры килде. Бик матур оештырылган иде. Туганнар белән күрешеп, шунда биеп, җырлап дигәндәй, Сабан туй карап, шулай итеп ял итеп килдек. Көрәшкә кермәдегезме? Көрәшкә, беләсеңме, Раил, безнең якта көрәшчеләр бик каты. Көчле көрәшчеләр безнең Улмиша авылы ул элегелектән көрәшчеләр белән дан казанган ул. Бездә сүлге тота белмәгән кеше юк. Балалар арасында да, өлкәннәр арасында да, егетләр арасында да анда дөресен әйткәндә безгә рәт юк хәзер. Шуңа күрә көрәшкә кереп тормадым инде, карап кына читтән генә. Менә без театр артистлары Сабан туенда үткәреләчәк көрәш турында әле аерым сөйләшербез алга таба. Димәк, сезнең былтыр инде батыр булып калуыгыз, әле туган якта үткәрелгән Сабан туйда батыр булып калуыгызның да сире ачылды димәк. Әйе, шулайдыр да былтыр түгел инде, пандемия булды бит. 3 ел 2019 елның 17 августында туган як Теләшә районында инде уздырылды Сабан туй. Мин анда баш батыр булып калырга, Аллаһ Тәгалә ярдәме белән баш батыр булып калырга туры килде. Сабан туй Теләшәдә менә сүз уңайыннан әйтеп үзем бик яхшы оештырылган иде. Безнең театр бит инде оештырып йөрүче аны Фәнис Мусагитов башлап җибәрүе белән 2005 елдан оештырыла инде. Беренче Сабан туй Әлдермештә булды. Менә соңгысы Теләшәдә, Теләшә районында инде баш батыр булып калу инде бигрәк тә күңелгә рәхәт, якташлар алдында, туганнар алдында дигәндәй Сабан туй бик яхшы оештырылган иде. Аның ул вакытта элекеге безнең район башлыгы Илдус Фатыйгыч, аның урынбасары Айрат Гыйльванович Фәткуллин һәм башка җитәкчеләр бик яхшы оештырганнар иде. Сабан туй искитмәле, безнең театр җитәкчеләре аны хәзердә искә алып сөйли, чөнки аларга анда вакыт мәшәкатьләр белән шөгыльләнергә туры килмәде диярлек. Шул кадәр уйланып эшләнгән иде. Бик күңелле узды дөресен әйткәндә. Шуннан да инде без шушы Сабан туйның тарихына да кагылып киттек. Инде ул 2005 елда Биектау районында Әлдермеш авылыннан башланып киткән иде бит беренчесе. Миңа калса, сез анда ел саен шулай катнашып киләсез, бер елда калдырганыгыз юк бугай Сабан туйны. Хәзер соңгы елларда калдырабыз инде. Беренче Әлдермештә башланган елларны ул вакытта безнең зур призлар юк иде. Хәзер машина куела башлагач, ничәнче елдан башланды икән ул. Батыр калган кеше 5 Сабан туйны уздыраннары көрәшмәй. Шуңа күрә тәртибе шул. Ел саен көрәшеп булмый. Менә мин хәзер 2019да батыр калдым. Миңа 5 Сабан туйны уздырырга кирәк. Аннары көрәшәсен килсә, рәтем булса, 50 җиткән булса, кыртан көрәшергә мөмкинлек бар. Шуннан да инде бу Сабан туйына театр артистлары Сабан туйына зур бүләк куела, ул да булса машина бирелә Сабан туйның абсолют батырына. Бу инде сүзен бүлдереп әйтәм, Раил, сүзен уңайына рәхмәт әйтеп китәсе килә. Безнең президентыбыз артистларны, аларның Сабан туйын шулай зурлап, шундый зур приз
Кыйммәтле приз куя ничәнче ел рәттән Рөстәм Нургалиевичка рәхмәт сүзләрен белдерәсе килә. Мәдәният министры Әюпова Ирада Хафизановнага рәхмәт сүзләрен белдерәсе килә. Алар ярдәме белән шундый кыйммәтле зур бүләк куела Сабантуйга. Һәм инде бу көрәшчеләргә бик яхшы стимул. Әзерләнергә яхшылап, шөгыльләнергә ел буе бик тә күңелле. Менә шуннан да соңгы ел батырлары булып калганнар арасынан без Камал театрынан Минвали Габдуллинны, Курчак театрынан Юрий Шоктиевны, һәм инде Кариев театрынан Илдар Әхмәдуллинны һәм безнең янда, безнең студиябызда утыручы Татарстанның атказанган артисты Алмаз Фәткуллинны беләбез. Шушы театр артистлары арасында да шундый мәйдан тотарлык көрәшчеләр димәк бар дигән сүз. Әлбәттә инде бездә бар сүлге тота белмәгән кешеләр түгел. Беребездә диярлек. Мин үзем яшь чактан инде ярышларда, район ярышларында катнашып үскән кеше инде көрәшче дип зур итеп әйтерлек түгел. Инде аннары менә бу театр Сабантуйлар оештырыла башлагач яңадан искә төшереп, билбәлиләр инде алар Сабантуйларга чыгарып. Безнең баһадир көрәшчеләр бит, зур веслы, Шөктиев юрылар, алар хәзердә көрәшкәләр. Аннары менә безнең театрдан Харис Хөснетдинов быел фаворитларның берсе дип әйтергә, Мизәлә егетләр белән бергә. Мин инде менә 2 тапкыр баш батыр булып калырга язды. Тагын менә көрәшчеләр анда безнең театрдан Рөстәм Гайзуллин, Илнур Байназаров, Илфак Хафизов менә әзерләнеп, үз висларында көрәшеп, дөресен әйткәндә яхшы гына әзерләнеп яталар. Әзерләнү дигәннән бу максатчан шулай алып барыламы? Сезнең театрда билгеле бер спортзалга йөриләрме алар, ничек? Спортзалга ансы спортзалда безнең теге маталар җәелгән спортзал юк инде. Элегрәк елларны бер булган иде. Аннары костюмер цехына урын җитмәү сәбәпле без аны костюмер белән тутырдык. Булай кем кайда мөмкинлеге бар инде. Ул бит инде көрәшкәндә физик подготовка рус әйткәндә йөгерәсең, башкасын эшлисең, һәм инде кемнең кайда мөмкинлеге бар. Тренерлар белән очрашып, көрәшчеләр белән очрашып, маты булган җирдә, келәмдә шулай әзерләнәләр инде кем. Аны дөресен әйткәндә көрәшчеләр әйтеп тә бетерми инде. Кайсыдыр ел буе әзерләнеп яташып парткана, кайсыдыр 2 ай дигәндәй кемнең мөмкинлеге бар. Менә шулай да сорыйм әле, көрәшү авырракмы яки сәхнәгә чыгып роль башкару, образ тудыру кыенракмы? Алар инде икесе дә бер караганда җиңел дә, авырлыгы да бар. Аларны тез чагыштырып, рольнең инде зур бигрәк тә халык алдында бит инде төп роль булса, ничек килеп чыгыр икән дип уйный башлаганчы борчыласың, репетиция вакытларында борчыласың, булдыралармы микән дип, теге канәгать калсын халык дип, тәнкыйтьләр булмас микән дип, көрәшкә чыкканда инде, келәмгә чыкканда шулай ук. Мин үзем шәхсән, 1-2 генә крупный булса да усам ярар дип чыгам келәмгә. Теге ниндидер менә беренче урында калып, баш батыр калып, җиңү яулаганда машина алырга дип алып кайтсаң, җиңеләсең дә эштә яндыра да. Шуңа күрә теге кием хур булмыйм, ят булмыйм дип 1-2 круп булса да үз висымда приз урынга кала алсам да әйбәт булыр дип кайтам үзем. Быел инде Сабантуй Апас районында үтәчәген әйткән идек. Без аның әлбәттә менә шуннан да хәтерлибез. Әтнә районында, Теләче районында һәм инде Саба районында үткән чакларында әлеге Сабантуйларынан шулай репортажлар да әзерләгән булды. Быел ни өчен Апас сайланды соң? Быел бында бит инде безнең театр директоры Фәнис Наилевич оештыраны. Мин дөресен әйткәндә генә ансын төгәл белеп бетерми. Фәнис Наилевич үзе чыкканмы, алар чыкканмы? Әлбәттә театрларның Сабантуен үзләрендә уздырырга кайбер районнар ашкынып тора. Бу инде бигрәк тә халык өчен дә күңелле бит инде. Бөтен Татарстан театрларының артистлары килә, алар белән аралаша алалар, якыннан күреп сөйләшә алалар, аларның ярышларын күрә алалар. Бу бик тә кызык, күңелле була бит, башка Сабантуйлардан аермаларак та. Шуңа күрә моны бик теләп оештыралар. Менә сүз уңаеннан рәхмәт әйтеп китәсе килә Апас районы башлыгы Рауил Хисаметдин Фәрит улына, аның урынбасары Хантимиров Линар Тәлгат улына,
аппарат җитәкчесе Нуриева Руза Викторовнага алар оештырып йөри. Сабантуй шулай күңелле булыр дип ышанып калабыз. Матур булыр. Кунакка килегез. Апас районында яшәүчеләр, башка күрше-тирәдәге районда яшәүчеләр, Казаннар, кем киләләр, ерак түгел, машинага утырдың, сәгать 11-дә башлана. Бик матур Сабантуй булырга охшаган. Рәхим итегез. Без инде менә әйтеп киттек, тамашачылар өчен, гади тамашачылар өчен алар сәхнәдә уйнаган артистларны бик тә якыннан күрә алалар, аларга килеп рәхәтләнеп фотога да чыгалар, аралашалар. Менә артистларның үзләре өчен мондый Сабантуй ни өчен кирәк? Бу артистларга да дөресен әйткәндә бик күңелле, чөнки менә артистлар бит без бер-беребезне башка театрлар белән гел очрашып тормыйбыз. Кайбер артистларны анда 5 елда күрмәскә мөмкин. Әгәр дә фестивальләрдә очрашабыз, инде гастроль булса, кайсадыр, мәсәлән, Әлмәттә киттек, анда очрашырга мөмкин. Шулай бит бөтен бер елда бөтен җиргә гастрольгә йөрмисең, бөтен районнарга. Инде монда бит бөтен театрның артистлары килә. Без анда теге елга бер тапкыр күрешеп, хәл-әхвәлләрне сорашып, тормышларны сөйләшеп, бу инде артистлар өчен дә бик күңелле мизгел. Теге ел сайын күрешеп тору, очрашу, Аралашу, мөһим аралашу, матур итеп шушы Сабантуйда ярышу бик күңелле инде. Һәм инде бергә укыган кешеләрне күрәсең, бергә сәхнәдәшләреңне күрәсең. Безнең шул ук яшьтәшләр, однокурсниклар бит инде төрле театрларда эшли. Аларны бит ел сайын, ай сайын күреп тормыйсың, менә шунда очрашасың, сөйләшәсең. Һәм инде алар бит әле махсус җыелып бергә киләләр һәм әлеге Сабантуй театрларның парады белән башланып китә бит. Үзләренең һәр театрның үз әлеме була, үзенең артистлары белән чыгалар. Тагын башка ниндирәк конкурслар, ниндирәк ярышлар, бәйгеләр үткәрелә әлеге Сабантуйда? Бездә шулай әйтеп уздыгыз инде, һәрбер театр үзенең киемнәре белән, футболкалар анда, төрле-төрле һәрбер театрның үзенең спорт киемнәре әзерләнеп киләләр, флаглар белән парадлар ясап, бик матур ачыла ул гадәттә. Быел да шулай булыр. Аннары инде уеннарга килгәндә, шул башка Сабантуйлардагы кебек уеннар инде аермалы буларак анда ул гадәттә күңеллерәк була бераз. Бездә инде аркан тарту бик күңелле бара инде, анда артистлар зур-зур Татарстанның халык артистлары чыгып аркан тартышу бит инде күңелле бит инде. Театрлар арасында аркан тартышу бигрәк тә Көрәш инде әлбәттә шулай ук бик кызык бара. Аннары шул бию марафоны бар бездә. Артистлар анда менә вакыт кем күпме бия ала, җиңүче. Ярты сәгатьтә биергә мөмкиннәр, 1 сәгатьтә биергә мөмкиннәр. Аннары инде җигүрү, катыктан акча эзләү, таяк тартышу, киемтә белән, чиләк белән су ташу, йомырка белән кашык белән йомырка күтәреп җигүрү, капчыкта сугышу, капчык киеп җигүрү. Гомумән үзенә бер күрә күңелле тамаша. Бүгенге тапшыруыбыз инде исегезгә төшереп үтик. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, турыдан-туры эфирдә бара. Инде безгә бер шалтыратучы бар дип хәбәр итәләр. Әйдәгез біз аны тыңлап китик, тоташтырыйк. Хәерле көн, исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Ассаламу алейкум, хәерле көн димен. Бу иншаллаһ Анырбек баба инде. Бик белә игътибар белән былтыр да әйткән иде. Менә бу Сабантуй бит инде артистларныкы кемәтле бу классический иң яхшы булырга кирәк. Менә шул исәптән менә быел Туган телләр елы буен искә алып берәр сүз көрәштерү, элек бездә чәчәннәр дигәнме, тапыр сүзләрме, шуның кичтә генә булса, шул турыда әйтсәгез бик матур булыр иде. Кабатлыйм бит безнең халык электе бүтән сүзләрдә бар аларны, чәчәннәр, акыннар һәм башкалар. Аннары тагы төп сүз тагы кабатлап әйтәм, бу сүзләрне видеода кала ниләр ярышлар гадел булсын иде. Менә мин карадым бер районда bir ikisini yarıştırdılar, ikisine de bir türlü әйбер бирделәр. Ул бит не түгел, мәсәлән, да су күтәреп йөргәткәннәрдә, чиләк кентәдә ikisine аны бит чакына үчәсеннәр, нитсеннәр, бер гади теге галышкана булып калмасын ия. Рәхмәт. Рәхмәт Яусына Нурбек абый, үзегезнең фикерләрегезне белдергән өчен. Шуннан да инде бу менә безнең оештырылган тапшыруларда да әйтелгән фикер иде, менә чәчәнлек, гомумән инде театр артистларына хас ниндидер җыр теллелек, шушындый ярышларда эшләү тәкъдиме бар иде. Без менә әлбәттә алга таба да театр җитәкчелегенә җиткеребез әле. Безнең тапшыруыбыз шундый тәкъдим булды дип. Кызыклы бит, шуннан да менә сезнең бит бардыр да мин теге белеп тә бетермим, оештыру
комитетында өзім юк. Шыннан да театр артистларының төп коралы ул сүз, ул әлбәттә. Инде гаделлеккә килгәндә ул безнең ярышлар гаделлек белән уздырыла инде, анда теге бүләгендә генә хикмәт түгел, анда артистларның теге иң мөһиме катнашу, әйтәм бит, шаярып, күңел ачып, шундый безнең шундыйрак нидә бара инде ул. Рухта. Шундый рухта бара, без теге шул хәлле приз өчен дип генә катнашудан түгел. Шуннан да тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда дәвам итә. Студиябезнең телефоннары 555-55-13 яки 555-55-14, Казан коды 843. Бүген безнең студиябызда кунакта Татарстанның атказанган артисты Алмаз Фәтхуллин. Тинчурин театрындагы башка яңалыкларга да кагылып үтик. Инде хәзер сезон ябылырга әзерләнә. Әлбәттә, Тинчурин театрында сезонны яңа премьера белән ябу ул матур бер күркәм бер традициягә үрелде. Һәм инде 30 июнь көнне сездә яңа премьера, ул да булса Галәм дигән спектакль. Бу турыда безгә сезнең театрның яшь актеры, сезнең сәхнәдәшегез Салават Хәбибуллин сөйләде. Әйдәгез аны тыңлап үтик. Ул безгә Мөдәррис Әгъләмгә багышланган Галәм дигән спектакльнең үзенчәлекләре белән таныштырыр. Хәерле көн Татарстан радиосы, хәерле көн Раил, хәерле көн Алмаз абый. Хәерле көн Татарстан радиосын яратып тыңлаучы тамашачыларыбыз. Инде белгәнегезчә 30 июнь көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында премьера көтелә. Әлеге премьераның исеме Галәм дип атала. Ни өчен Галәм? Чөнки татар халкының бөек шагыйре дип әйтик, Мөдәррис Әгъләмовның иҗатына һәм биографиясына багышланган музыкаль спектакль. Һәм инде әлбәттә әйтеп китәргә кирәк, әлеге спектакльнең режиссеры Туфан Имамутдинов, әлеге спектакльнең рәссамы Лилия Имамутдинова, бию куючы, хореографы дип әйтик, Марсель Нуриев, ут кую буенча рәссам, Алтын битлек Россия милли театраль премиясе лауреаты Илшат Саяхов. Һәм инде әлбәттә спектаклебездә театрыбызның яшь, талантлы, дәртле егетләре, кызлары катнаша. Алар Муса Җәлил исемендәге республика премия лауреатлары Резида Саляхова, Артем Пискунов, театрыбызның яшь артистлары Зөлфәт Закиров, Айсылу Мөсәлләмова, Салават Хәбибуллин, Айдар Фатхрахманов, Эдуард Никитин, Альбина Гашигуллина катнаша. Ни өчен без Мөдәррис абыйның иҗатына тукталырга булдык? Чөнки аны барлык шагыйрьләр, барлык Мөдәррис абыйның замандашлары дип әйтик, Тукай бабабыз белән чагыштырган. Ни өчен диярсез? Чөнки шуннан да Мөдәррис абыйның шигырьләре бик әһәмиятле, бик үзенчәлекле, ачык һәм инде әлбәттә җиңел итеп укыла торган. Без инде әлеге спектакльне музыкаль шигъри спектакль дип атадык. Әлбәттә, без әлеге спектакльдә биюләр, хәрәкәтләр аша Мөдәррис абыйның шигырьләрен сөйләшәкбез. Бу инде безнең яшьләр өчен бик зур яңалык дип әйтим, чөнки әле безнең мондый шигъри спектакльләр чыгарганыбыз юк иде. Бу чынлап та пластик басымнар белән эшләнә торган спектакль дип әйтик. Бик күп һәм зур көч куела әлеге спектакльдә. Һәм инде әлбәттә әлеге спектакльне карагачтан соң инде халык үзенә яңа шагыйрьне ачыр дип уйлыйм, чөнки Мөдәррис абыйны барыбыз да белеп бетерми. Һәм инде кем өчендер ул әлбәттә яңа шагыйрь буларак ачылыр һәм инде Мөдәррис абыйның шигырьләрен укучылар күбәер дип әйтик. Шулай ук Мөдәррис абый Әгъләмовның иҗатыннан аның бер шигырен дә укып китәсем килә. Шигырьнең исеме Хөрмәт итәм дип атала. Хөрмәт итәм дусларымны, гел үзгәреп торсалар да, хөрмәт итәм кайчак күңел кайтарырлык булсалар да. Хөрмәт итәм сөйгән ярны. Сөйгән ярны ярату аз. Әгәр хөрмәт булмый икән, тигез күреп яратылмас. Хөрмәт итәм үземне дә. Сөеп йөргән кыз баланың газиз җаны әллә шуңа кузгаламы? Хөрмәт итәм сабыйларны. Әзер торам тезләнергә, үземне саф күрер өчен карыйм сабый күзләренә. Хөрмәт итәм өлкәннәрне. Тик теләмим баш ияргә. Баш булай да иелә ул. Баш иярдәй кешеләргә. Инде сүз азагында нәрсә дип әйтәсем килә. 30 июнь көнне 18 сәгать 30 минутта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Горький урамы 13-нче йортта көтеп калабыз. Безгә сезнең килүегез бик мөһим һәм инде әлбәттә сезнең фикерләрегез безнең өчен бик мөһим. Барыгызны да әлеге премьерада көтеп калабыз.
Алла бирса, шушы галәм премьерасында күрешербез дигән теләктә калам. Барыгыз да сау сәламәт булыгыз, ширләмәгез һәм инде әлбәттә үз-үзегезне саклагыз. Очрашканга кадәр. 30 июньдә Тинчурин театрында булачак Галәм спектакле турында безгә театрның артисты Салават Хәбибуллин таныштырды. Тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда дәвам итә һәм безгә тагын бер шалтырату бар дип хәбәр итәләр. Әйдәгез тоташтырыйк. Хәерле көн, исәнмесез, тыңлыйбыз. Хәерле көн, сез эфирда. Яшы өзлек китте бугай. 555-55-14 яки 555-55-13 телефон номері, Казан коды 843. Без инде әңгәмәбезне дәвам итик. Студиябызда кунакта Татарстанның ат казанган артисты Алмаз Фәткуллин. Быелгы әлбәттә катлаулы ел булды. Инде ул тамашачының кабат сагынып театрга килү елы, залларны тутырып килү елы дип әйтергә була. Һәм инде Тинчурин театрында да матур премьералар куелды. Сезон ябылырга тора. Ниндирәк нәтиҗәләр, ниндирәк химваклар ясарга мөмкин, Алмаз абый? Нәтиҗәләр, Аллага шөкер, мондый бу шушы әйтеп уздыгыз бит, авыр хәлләрдән соң шулай аякка басып яңадан эшли башлап бик уңышлы дип саныйм. Без көз көне Туфан Имаметдинов режиссеры «Полиционер» дигән спектакльне чыгардык. Комедия. Анда миңа баш рольне уйнарга насыйп булды. Бик күңелле, кызык кына спектакль килеп чыкты дип уйлыйм. Халык яратып йөри. Менә бүген дә уйныйбыз без аны. Бүген кемнәрнең вакыты бар, рәхим итегез. Сәгать 7:30 башлана. Аннан инде чыкты бездә спектакль «Сәйдәш», «Йокысызлык» дигән Сәйдәшнең автобиографический спектакле. Резидә Гарипова куйды. Луиза Янсуар язучы. Фестивальләрдә катнаша, бик мәгънәле спектакль дип әйтергә. Һәм инде менә хәзер премьер чыгачак. Аннан инде менә утырдылар. Салават Юзиевның «Кия урлау» дигән Регина Саттарова куя. Режиссер, яшь режиссер. Бу безнең сойлап алынган спектакль. Бездә апрель айында лаборатория булып узды. 5 режиссер, 5 спектакльдән яртышар сәгатьлек кичкенә генә отрывклар куеп, спектакль куеп, без анда кишәр роль уйнап шулай показлар булды безнең. Менә шуның нәтиҗәсе белән хәзер «Кия урлау» дигән спектакльгә утырдылар инде. Көзгә монсы көтелә. Әлеге спектакльне әйтик инде тамашачылар үзләре дә сайлауда катнаштылар. Әле тагын бер зур чара булып үтте театрыгызда. Ул театр журналистларын һәм инде театр белән кызыксынучы тамашачыларны шулай укытып чыгардыгыз дип әйтергә кирәк, махсус лабораториялар үткәреп. Алдагы сезонда, димәк, сезне тагын ниндирәк спектакльләрдә, ниндирәк премьерларда күреп булачак? Ансын бер Аллаһ Тәгалә белә, режиссер белә инде. Режиссерның башында нинди пьеса бар, нинди кайсы артист белән эшлисе килә. Шул булай без анда бер-ике вариантлар бар инде. Мин аны төгәл хәзер әйтсәм алдалау килеп чыгар. Әйдәгез, сер булып калсын. Хәлдә сер булып калсын. Яхшы спектакльләр булыр дип өметләнәбез. Көтеп калабыз тамашачыларыбызны. Сезонны ябабыз да, бер айдан яңадан эшләп башлыйбыз. Рәхим итегез. Һәм инде җәй җитә, театр артистларының җәе ничегрәк үтә ул? Ниндирәк планнар корып куйдыгыз? Планнар гадәттәгечә инде, һәркем дөньядагы һәрбер кеше кебек, артистлар да шундый кешеләр бит инде. Кемдер диңгезгә китә, кемдер бакчада, кемдер авылга, кем ничек булдырала, кем ничек ял итә. Менә сез? Без сакчаны үзебез бакчада да, авылга да, бәлки диңгез якларына да әйләнеп кайтып булыр дип өметләнеп торабыз. Тагында катлауланып китмәсә вазгыять. Шундый зур планнар белән яшисез. Инде бу планнарыгызның тормышка ашуын теләп калабыз. Исән-имин җәйләрне үткәреп, матур иттереп яллар. Хәерле җәйләр булсын. Көч туплап. Инде без тамашачыларның һәм инде радио тыңлаучыларның исләренә төшереп үтик. Бүгенге тапшыруыбыз безнең театр артистлары Сабан туена багышланган иде. Ул кайда, сәгать ничәдә үтәчәк? Кабатлап әйтәбез, Апас районында 20 июньдә ял көне сәгать 11-дә башлана бу безнең чара, күңелле чара. Тантаналы ачылу белән башлана. Анда инде милли көрәш, милли уеннар, Татарстанның халык, Россиянең халык артистлары катнашында. Мондый хәл елга бер генә була. Килегез, рәхим итегез, артистлар белән аралашып, алар белән
дуслашып, карточкага төшеп, шаярып, уйнап көлеп, бергәләшеп ял итербез. Рәхим итегез. Апас районында көндезге сәгать 11-дә һәм инде 20 июнь көнне барлык тамашачыларыбызны, барлык тыңлаучыларыбызны әлеге Сабан туйга чакырып калабыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез Татарстан дулкынында тапшыруның "И газиз телем" дигән сәхифәсен тыңладыгыз. Студиябызда кунакта Татарстанның ат кызынган артисты Алмаз Фәткуллин булды. Тапшыруны мин, Раил Садри, әзерләдем һәм алып бардым. Режиссер пультында Рамил Хизятулла, техник инженер Лейсән Мәүлиева булды. Татарстан дулкынында киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Без сезнең белән әлбәттә җыр тыңлап саубуллашыйк әле бүген. Ул Мәдәрис әгълам шигыренә композитор Рифкат Аулин иҗат иткән "Серле йөрәк" дигән җыр булсын. Аны Гөлзадә Сафиуллина һәм Рамил Миндияр башкара. Хәерле сәгатьтә сау булыгыз. Сау